Добрый день! Сегодня у нас третий день форума. Что самое приятное здесь, это вот наши самые лучшие музыканты Московской области. Московская делегация, да. Татар кешесе кайда гына яшәсә дә, һәр җирлектә уңышка ирешә. Милләтебезнең дәрәҗәсен күтәрде. Тарихи ватаннарны читтә яшәүче милләттәшләребезнең уңай эшчәнлеге халкыбызның бердәмлеген көчәйтә. Башка халыклар арасында горурлык хисе тудыра. Безнең уртак ватаныбыз, Татарстаныбыз бар. Ул дөньяга сибелеп яшәүче бөтен татар халкын берләштерә, үзенә тарта, күңелләребезне нурландыра. Рәхмәтен әйтә. Һәр бер татар кешесе Татарстанга кайтып, туган җиргә аяк басып, аның саф һавасын сулап, шифалы чишмә суларын эчеп, туганнар, дус ишләр, якыннар белән очрашып, рухи көч туплап китә. Сегодня третий день у нас Милляджины. Мы здесь собрались, все, значит, хорошая организация, прекрасное настроение. Здесь 40 субъектов России и 27 стран. Конечно, в своем плотном графике наш раис Рустем Нургалевич нашел время, пришел, и вот он придал статусность и этому мероприятию. Sizden komanda bek zo'r rahmat sizga, qo'l chavamiz. Ham sizga, hammangizga mana oshxonalardan, Rossiya ülkelerinden chet eldanmi, siz hammangizda nendir o'zingizning shug'ulda ishda, anga qaramasdan siz bizning milletimiz patriotlari, biz sizga tayanamiz. Biz sizning bilan birga, shunga ko'ra zo'r so'zlar, rahmat so'zlari sizga, ishonlik, sog'lik, siz bizning tayanish. Было очень много сегодня глав администрации, депутаты Госдумы. И, конечно же, самым главным гостем, наверное, я не побоюсь этого слова сказать, был Ментимир Шарипович Шаймиев, который не сдержался, вышел и поздравил нас всех с добрыми словами. Жиылышып, шундай қызықсынып, шушы жүрген мәселелерді ортаға салып сөйлешу. Мұнан да зор бақыт, мұнан да зор қазаныш, мен қуанып отырдым. Жан көлімнен едім. Бек зор рахмет бар олға. Айтайдық бек біз болдырамыз дейіп. Biz bulduramız деген sözünü bu raslı elde bulunur. Barınızga da iserlik sağlayıp, milletimiz turunda, respublikamız turunda, halkımız turunda şunday qağır düşenlik, alıp anlatılgan siyaset, respublikamızda özü bir sürü kazanış demek edelim. Biz bana barıp taşmayız, biz bir respublikamızı yaratamız. Ben şartlanıp oturam, şan konumundan şartlanıp oturam. Ben nişik şuşulay yaşlar, sizin arada yaşlar da komedi. Benim bile şaşırtıran değil. Biz bile bu gururlu olmaz. Biz halkımızın gururluğa bu bugün geçilir. Bu bir Baratırlar böyle tezisiyle şular, anlatmaya yıllar uzun sayın şuşulay
иттерип аңлашуу, республика турында, халкыбыз турында кайгыртуу, оғырланмаслык түгел. Шуңа күрә бик зур рәхмәт менә бүгенге очрашууна. Сәнбаш шулай иттерип, матур иттерип оештыруу, шулай чын күңелдән сөйләшүү. Бу онтыла торган әмер түгел бу. Онтылырга тиеш тә түгел. Бит кем генә чыгыш ясамасын, кем генә бу күзегезгә карап утырабыз, бер-беребезгә карап, бу бит үзебез турында үзебезне кайгыртуыбыз бит. Менә бит ничек өлгерәбез. Безнең горурлыгыбыз бу, безнең халкыбызның сыйфаты бу. Шатланмаслык түгел, чын күңелдән әйтәм. Мин шатланып утырам. Картайган кешенең күңеле йомшаграк була диде. Моннан да артык. Шулай иттерип, аңлашып, республикабыз, үзебезнең язмышыбыз, үзебезнең халкыбызның бүгенгесе, киләчәге турында уйлану, кайгырту. Берсен әйткәндә, иң зур рәхмәтләр берсе, башкача гына шатланып утырам мин. Менә без нинди икән, менә бит без бит бу. Кайчагында онтылып та китәргә мөмкин. Без микән бу дип тотып карарга кирәк. Тыңлап отырғашты енді көңілдер ништеріп кете. Шынна. Бұдан ничек рәхмәт етмейсің? Ничек шатланмайсың бұна? Тұтынсақ болдырабыз екен. Бұна раслый. Бұл ұмтылыш. Бұна шатланырға да керек, бұна ғарыланырға да керек. Шушылай иттеріп, матур иттеріп бізге ойлаған әлі шейсешлер көп. Исәнлік, саулық беріп барымызға да бірдәмлік болып, шушылай иттеріп, матур иттеріп, ешерге эшләргә язсын. Күрсеңін әйткәндә, біз әйтергә дейіз, шыннан да білә бүгінгі очрашу бигрәкте. Біз болдырабыз деген сөз, шундый лозунг ул тормышка аша. Барыбызга да исәнлек, саулык, бердәмлек, рәхмәт барсын. Нам очень приятно, что наш наставник, наш старший товарищ Индус Тагиров сегодня также получил награду. Ринат Закиров сегодня получил награду. Вот это наши наставники, с которыми мы 30 лет назад все вместе начинали это татарское движение. Все вместе. Закиров Ринат Зиннурулы. Ремзиль Валеев сегодня был, Хатып Минигулыч, много таких вот ветеранов, наших наставников, которые на нас полагаются и нам вручили это татарское движение. И мы его достойно, я считаю, несем и оставим будущим поколениям. Очень были сегодня насыщенные предметные идеологические выступления. Вот, как всегда, Конгресс татар очень хорошо был подготовлен. Выступления были такие выбранные, избранные. Все они нашли свою, значит, аудиторию, всем было интересно. Очень хорошо прошло мероприятие, вот эти 3 дня. Так что до новых встреч! Все мы сегодня разъедемся совершенно с другим настроением. Мы рух подняли, иман подняли, татарлык подняли. И нам вот эти вот Рустем Нургалевич, Василий Гаязович, они нам показали вектор, от которого надо отталкиваться, в котором направлении надо двигаться. Они нам придали оптимизм, веру в наше движение, что татарский язык, татарскую культуру мы сохраним и передадим будущим поколениям.